Торак коммуналь хуҗалыгы өлкәсендәге хезмәтне бу өлкәдәге эш, аның авырлыгы һәм кыенлыклары белән якыннан таныш кешеләр генә тиешенчә бәяли ала. Әлеге тармакта эшләүче хезмәткәрләр сынатмый, куелган бурычларын тиешенчә үтәп бара, үзләренең көндәлек эше белән илешлеләрнең уңышлы тормышына нигез сала, районда эшләүчеләрнең көнкүрешен яхшырту буенча җаваплы эш башкара. Районда уют һәм вәдәли җәмгыятьләре ресурс белән тәэмин итүчеләр булып саналсалар, Илеш жилсервис 49 күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтә. Аграрил предприятиесе авыл җирлекләренә, шулай ук башка учреждение һәм оешмаларга техника белән ярдәм итә. Уют җәмгыяте җылылык белән тәэмин итә. Бу хезмәт гомуми озынлыгы 22 километрдан артык булган җылылык челтәре буенча башкарыла. Үзәк котельный барлык күп фатирлы йортларга, шулай ук 104 оешма предприятие учреждениегә җылылык бирә. Вәдәли җәмгыяте халыкны иң кирәкле чыганак су белән тәэмин итә. Шулай ук аларга су бүлү һәм юынту суларны чистарту эше дә йөкләтелгән. Район хакимияте башлыгының төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык буенча урынбасары Илнур Хайбрахманов чыгышында һәр оешманың башкарылган хезмәтен атап, бәя бирде, планда торган эшләргә тукталды. Бәйрәм уңаеннан котлау сүзләрен җиткерде. Я хочу пожелать, чтобы у нас наша служба всегда была без аварий, и чтобы вы всегда радовались своей работе. Ваш труд очень важен для нас, особенно для района. Поэтому я хочу выразить вам огромную благодарность за хорошую работу, за то, что вы выполняете наши требования, установленные сроки, и какую бы задачу вы ни поставили, вы всегда его выполните на 100%. Пусть оптимизм и деловой настрой к работе никогда не покидает вас. Бәйрәм әлбәттә бүләксез булмый. Тантанада Халида Әсләхова, Илсер Сидикова, Айдар Фәхруллин, Азамат Габделисламов, Фәүзит Насибуллинга Башкортстан Республикасы торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасы, Илеш жилсервис җәмгыяте директоры Наил Гайнуллинга министрлыкның рәхмәт хаты тапшырылды. Шулай ук намуслы һәм күп еллык хезмәтләре өчен бик күп хезмәткәрләр район хакимиятенең почет грамотасы һәм рәхмәт хатлары, җәмгыятьләрнең почет грамоталары белән бүләкләнделәр. Бәйрәм мәдәният бүлеге тәкъдим иткән музыкаль чыгышлар белән тәмамланды.